Давайте вас сверху, там 15 вам. На палец как вас повесить. Bismillah. Allah'ı Teala'dan başka bir kimlerden bir kişi bulmadı. Tuğanlarım da buldu, balalarım da koşu bulmadı. Oğuldaşlarım başka bir bulmadı. Ondan rahmet diyorsun. Şimdi bizim etken it aşağınımız da yok idi bizim. Ellerine gebirdi o balamız da şunun bir yeşil o avaşını böyle. O şey girip bulmayı. Beni darularga direkt 30 milyar darularına gitti bütün şeylerim. Второй группы инвалидлар инде без. Ну, кырбан ите битми битинде. Биттемни битми сауаплый. Ошода яткан. Siz pensioner mi? Пенсионер 72 yaşında. Babayga 78 толду. Pensiya жетеміз соны нешік тұрмыш? Hadi kimge жетейин? Нормальный yaşayız инде, жеткиребиз. Ayakны созасын, жулганга карата. İnvalidle nereden de ittilerindi bizge, zeketke varız dediler. Biraz matabına da vardı, yazıp koydular. Yarab paçırga şaltıratırdı dediler. Kişemine saat 5'lerde ilk kişi şaltırattı. Kilimiz dedi. Ne kildi indi. Rahmet dediler. Aha, хорошо. Biz узган yıl 700 aileге ит таратқан болсақ, быйыл менә бу эш бәйрәм көнендә 1742 гаиләгә таратырбыз дип торабыз. Узган ел без 4-5 тонна тараткан булсак, быйыл бу сан муҗизалы рәвештә 25 тоннага җитте. Kimler verdi bu itini? Kimlerden kimdi bu? Зәкәт фондының 1000 гаиләдән торган мохтаҗлар исемлеге бар. Һәм шулай ук даими ярдәм итүче хәйриячеләр исемлеге дә бар. Безнең халык бит инде Корбан гаете булсын, Ураза гаете булсын, менә шушы елда 2 тапкыр күбрәк игелек кылып калырга тырыша. Бер татар, бер мөселман кешесе өчен дә Корбан гаете мәгънәсен аңлатып торасы юк дип уйлыйм инде. Muhtaçlar nechik borlaysiz? Qayın bilasiz ул чыннан да muhtaç mı yok mu икәнен? Үзләре мөрәҗәгать итә ышанасызмы? Мохтаҗларга сүзенә генә ышанмыйбыз. Әлбәттә, Россия кануннарын исәптә тотып, без аларны тикшерергә тиеш. Һәрбер мохтаҗ хәле ситуациясе аерым карала. Республикабыздагы 1000 имам җирлекләрдә, урыннарда безнең вәкилебез булып торалар һәм алар ашада безнең эш җайланган. Һәрбер мохтаҗ үз төркеменә карады. Әйтик, күп балалымы ул, тулы булмаган гаиләме, авыру бала тәрбияләүче гаиләме, һәм башкалар һәрберсенең үз төркеменә карата аерым документлар исемлеге бар. Шул документларны безгә алып килеп, гариза язып, инде без комиссия белән җыелып утырышып хәл иткәннән соң гына ниндидер карар кабул ителә. Милләтенә карыйсызмы кешенең? Юк, әлбәттә, милләтенә карамыйбыз. Безнең фондыбызга мөрәҗәгать итүчеләрнең яртысы дип әйтәбез, мөселман булмаган кешеләр. Muhtaçlar sonu var dediniz değil mi? O yıldan yıl ortamı, nişik менә кризиста сизелде ми bu ortam? Кризис вакытында әлбәттә узган ел без моны нык сиздек. Хәтта шундый кайбер очракларда күрергә туры килде. 1-2 ел элек безнең фондыбыз аша ярдәм иткән кеше үзе бездән ярдәм алырга мохтаҗлар чиратына килеп басты. Bırakız bunda yumuşağı da var. Var, yumuşak ayağı da var. Neyse, kabargası da var. Vot nemiz. Ya, Bismillah. Allah'ın rahmeti olsun. Amin. Sen sağ ol. Sizge sağlık, selametlik bir sene var. Rahmet. Ya rahmet.